Отна информацион программасын тауам итәбіз. Дәртлі жырлар, уен, дискотека һәм салют. 30 августа Собада зур бәйрәм шарасы булды. 30 август Республика көне уңайыннан Емле Соба яр буенда бәйрәм гөрләде. Бәйрәмгә килүчеләрне Соба районы авылларындагы мәдәният йортлары каршында эшләп килүче фольклор ансамбльләр каршы алды. Җырлап та күрсәттеләр алар. Соба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов барлык тамашачыларны бәйрәм белән тәбрикләде. Һәркемгә сәламәтлек, тыныч рәхәт тормыш теләде, илләр имин булсын диде. Шәшәкле Соба конкурсында җиңүчеләргә бүләкләр тапшырылды. Шәхси йорт тирәләрен, предприятие каршыларын, дини оешмаларны, социаль яклау, мәгариф, мәдәният йортлары тирәләрен шау шәшәккә күмгән оешма җитәкчеләре сәхнәгә күтәрелде. Җәй айларында Бойлар Сабасы үзәгендәге гаилә паркында халыкка мәдәният хезмәте күрсәткән коллективлар да сәхнәгә чакырылды. Шәмәрдән, Шекше, Сатыш, Симет, Нырты, Юлбат, Тимершык авылы үзешчәннәренә зур рәхмәт сүзләрен мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Захидуллин әйтте. Ә соңыннан сәхнәне Казаннан килгән җырлы гаилә Алинә һәм Азат Кәримовлар алды. Халык аларның чыгышларын бик яратып карады. Концерттан соң бию кичәсе булды. Халык салют карап, иләренә таралды.